Аларның җырлары шишмә шелтәвенә тиң, моңнары һәр кемнең күңелен били. Әмма күпчелек тамашачы аларны белми. Нурлат телевидениесендә яңа проект. Һәр җомгада яңа исемнәр, яңа талантлар. Халык күңелен яулаган җирле үзешчәннәр турында таныш булыгыз проектында. Карамыйча калмагыз. Алма пешкән диләр, үзлеп төшәр диләр, килә аны җиргә коясым. Җанны җанга куеп, ризыра буеп, сөюне килә тоясым. Җанны җанга куеп, ризыра буеп, сөюне килә тоясым. Хәерле кичләр белән сезне хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, исәнмесез? Эфирда таныш булыгыз тапшыруы. Моңа кадәр һәр җомга кичендә без сезне хөрмәтле тамашачыларыбыз районыбызда үзешчән сәнгатьтә катнашучылар белән актив рәвештә таныштырып килдек. Инде бүген таныш булыгыз проектның чираттагы кунагы Гөлсинә Миннеханова. Хәерле кичләр, Гөлсинә ханым, исәнмесез? Исәнмесез, Зөлфия? Үзебезнең яраткан тамашачыларыбызны әйдәгез әле, якынрак таныштырыгыз әле. Тумышым белән Шушы районның бик матур Кышытканлы авылыннан. Кәшәф һәм Әлфиянең Сәйфетдиновлар гаиләсендә икенче бала булып тудым. Шушы авылның тәмле чишмә суларын эчеп, яшел болыннарына тәгәрәшеп үскән балаларның берсе инде мин. Шушында мәктәпне тәмамладым һәм инде берничә ел авылда торып киттем. Инде җыр белән танышлыгым минем тумыштан дип әйтсәм дә буладыр. Мин балалар бакчасында йөргәндә үк инде рәхәтләнеп җырлыйдым. Җырлап җибәрүем була, минем ничектер күңелем тулып китә, күңелләрем булып китә иде. Һәр вакытта да мине кул чабып җырлатырга тырышалар иде. Мин дөрес бик оялчан идем, бик ояла идем җырлаганымнан. Кайчакта әле менә хәтерлим, балалар бакчасында җырларга куштылар да, мин елап та җибәргәнмен. Беренче җырыгыз нинди иде менә шул балалар бакчасында? Иң беренче җырымны Кояш, кояш мәңге балкый. Мәңге нур сибә, кояшка мөрәтелим син, мин әнием сиңа дип җырлаганым минем хәзер дә истә. Менә үсә төшкәч инде үзешчән сәнгатьтә инде катнаша башладыгыз шулай бит. Менә нинди җырларны башкара идегез инде? Үсә төшкәч мәктәптә инде бөтен конкурсларда да катнашайм. Үсә сәхнәгә мендем, аннан соң инде җитдирәк җырларга тотындым. Туган авыл турында, мәхәббәт турында билгеле инде. Ул вакытларда 80-90 елларда Фирзә Мортазинның җырлары бик популяр иде бит. Нинди җыр чыгара Фирзә Мортазин, аның бөтен җырында мин җырлаганым бар дип әйтсәм, һич тә ялгыш булмас. Сезнең әти-әниегез җырлый идеме гаиләдә? Миңа бу сәләт мөгаен күбрәк әти ягыннан килгәндер. Чөнки минем әтиемнең бер туган инесе бик матур иттереп гармунда уйный иде. Инде аның иң зур абыйлары бик матур иттереп гармунда уйнаган, җырлаган, һәм инде ул аны һич ялгансыз инде гармуннар ясый торган булган. Бу сәләт музыка бик көчле булгандыр инде бу кешедә, бу абый да минем. Менә шул яктан килгәндер дип уйлыйм. Менә әниемә килгәндә, әнием дә бик матур җырлый минем. Миннехановлар гаиләсендә барса да җырлыймы? Миннехановлар гаиләсендә җырлый дип авыз тутырып әйтә алмыйм, җырлыйлар, ләкин зур сәхнәгә басканнары юк. Зур улыбыз музыка мәктәбен бетерде. Музыкага битараф түгел. Менә мин әле карап торам да, яннанрак яңа чыккан татар җырларын яратып тыңлый. Уртанчысы биргә оста безнең. Кичкенәсе турында әйтмим дә инде. Ансы инде җырлый да, бии дә, әтәшем дип хәзердән үк җырлый. Сезгә кушылып җырлый да башлады инде. Тан шуны әйтим әле. Менә әтисе музыка кабызып куйса, ул инде безнең биеп китә, шушы көчле музыка астында рәхәтләнеп йоклап китә. Тамашачыларыбызны кайда эшләвегез белән таныштырып китсәгез дә бик тә урынлы булыр. Мин Нурлат шәһәрендә бердән-бер булып ачылган татар балалар бакчасы, Алсу исемләнгән татар балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. 200 елга якын эш стажым бар инде бүгенге көнгә. Һәм инде менә бу җырлый белү сәләте миңа эшемдә бик тә ярдәм итә. Бакчада һәр вакытта да бәйрәмнәр булып тора. Бәйрәмнәр булмаса, балаларның һәр көнендә бәйрәмгә әйләндерергә тырышабыз. Җырлап җибәрәм дә, алар карап торалар. Тынычланып китәләр. Һәр вакытта да җыр миңа ярдәмгә килә.
Алга таба да менә шушы җырлардан, моңнардан аерылмыйча яшәргә язсын иде дип теләгем бар минем. Гөлсинә, менә күңелегезгә сезнең нинди җырлар якын? Күбрәк нинди җырларны башкарасыз? Минем күңелемә халык җырлары якын. Халык көйләре якын. Менә күңелем шул хәтле рәхәтләнеп китә, әгәр инде авыл көе уйнап җибәрәләр монда. Гармондамы, баяндамы бик матур халык көе уйнасалар, мин рәхәтләнеп кушылып җырлыйм. Инде менә тормыш иптәшемә килгәндә, нинди җырлар яратасың дисең, Зөлфия? Мин тормыш иптәшемнең язган һәрбер җырының иң беренче тыңлаучысы да, иң беренче тәнкыйтьчесе дә. Кайчакта иң беренче башкаручысы да булам әле. Сәхнәдә сез җырларга чыккачтан нинди уйлар килә сезнең күңелегездә? Мин нинди җыр башкаруга карап килә. Әгәр инде балачагым турында җырым бар, минем балачагым турында җырлыйм икән, минем күз алдыма матур балачагым килә. Яшел болыннар. Менә мин балалар бакчасына барам. Анда җырлыйм. Менә шундый матур мизгилләр күз алдыма килә. Нәрсә турында җырлыйм? Шул минем күз алдыма килә. Мин залдагы халыкны күрмим, чынлап турып әйткәндә. Җырның эченә кирип җырларга яратам. Менә нинди уй-хыяллар белән яши Гөлсинә Миңнеханова, киләчәктә иҗатымдан нинди яңалыклар көтелә? Алга таба да мин менә шушы җырдан моңнан аерылуны күз алдыма да китерә алмыйм. Һәм инде гаиләмә иминлек телим, балаларыма исәнлек, саулык телим, бала хәсрәтләре күрергә язмасын инде миңа да, һәм инде һәр барчабызга да. Инде алда менә шушы җыр белән яшәргә булсын, моң белән яшәргә булсын. Ничек диләр әле? Җыр булсын күңелеңдә, моң булсын диләр. Җырлы-моңлы күңелдә начарлыкка урын калмый диләр. Рәхмәт Гөлсинә, менә шундый күңелле нотада инде без әлбәттә тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Бүген менә яраткан тамашачыларыгызга нинди җырыгызны бүләк итәсез? Билгеле, минем җырым тормыш иптәшем Сабит Миңнеханов язган җыр булыр. Әнкәйләргә багышлап җырлыйсым килә минем. Әнкәйләр дөньяда галәмдә иң зур кешеләр бит алар. Аларга менә шушы җыр бер тик булса да рәхмәт хисе белән сугарылып яңгырар дип уйлыйм. Рәхмәт. Гөлсинә, без сезгә киләчәктә иҗатыгызда зур уңышлар теләп калабыз һәм әлбәттә инде тамашачыны яңадан-яңа җырларыгыз белән сөендерерсез дибез. Рәхмәт, Зөлфия. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең бүгенге таныш булыгыз тапшыруының чираттагы кунагы Гөлсинә Миңнеханова иде. Гөлсинә Миңнеханованың җырлавы әлбәттә тамашачыга бик таныш, бүген исә ул үзе турында безгә күбрәк мәгълүмат бирде. Әнә шулай районыбызда талантлы үзешчән сәнгатьтә катнашучылар шактый, безнең Нурлат җиребез талантларга бик бай. Әле киләчәктә дә без алар белән сезне якынрак таныштырырбыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Без исә хәзер сүзне җырчыга бирик. Инде мин сезне барыгызны да сиңа дигән җыр музыкаль тапшыруын карарга чакырамын. Canım sina atap bir jır yazasım kilede bu jır minim küngəlime şidi küklərdən indi ani minim jırımның buruşımның birisi isen şaqta nişiksin bir tuyğanışı kadirliysin ani minim jırım min buruşımның birisi isen şaqta nişiksin tuyğanışı kadirliysin. Canım Xıday seni yaratkan izgilerden aralısı idi seni koyuvalım izgillerden ani minim jırım min buruşımның birisi isen
шақта нешіктіні ұйғанышы қадірлейсің. Ани, менің жырым мың бұрышымның бірісі. Исін шақта келесіні ұйғанышы қадірлейсің. Күзләріңді иман нұры барсыма, өзің кебек сабырдына мен де сені юқсынам. Менің жырым мың бұрышымның бірісі. Исән шақта келесіні ұйғанышы қадірлейсің. Ани, менің жырым мың бұрышымның бірісі. Исән шақта нешік етіп ұйғанышы қадірлейсің. Исән шақта келесіні ұйғанышы қадірлейсің. Исән шақта